Тапшыруның алдагы котлау сәламен без югары Тереш кабылыннан алдык. Бүген үзенең 35 яшьлек матур юбилеен йөрәгемне изгән татлы балам Раил Рәисович каршылый, дип яза башлаган әнисе Гүзәлия, абысы Ринат, энеләре Илнар һәм Ленар, килене Алина, племенниге Алмазик белән. Һәрбер анага бар баласы да кадерле була. Ә менә беренчеләре, алар үзәкне изгән, бөтен җаныңны үзләренә алган бик кадерле чәчәкләр булалар. Менә Аллага шөкер, 35 ел элек мин дә шундый татлы баламны кулыма алдым. Көн артыннан көннәр узып, ул да шак-шак кына үсеп, олы егеткә әйләнде. Башлап мәктәп, аннары уку йорты. Бер кайчан да ул йөземә кызыллык китермәде. Киресенчә, гомере буе тыйнак, акыллы, сабыр, михрибанлы булды. Үсеп җитеп, үз гаиләсен дә кырды. Менә инде киленебез Рима Рәис кызы белән бергә яшәүләренә дә 13 ел тулды. Шул дәвердә ул үзен акыллы бала гына түгел, ә тугрылыклы ир дә, булдыглы әти буларак та күрсәтте. Кызлары Элина 5-нче сыйныфта, ә инде Лианабыз 2-нче сыйныфны бетерде. Раилем читтә Самарада яшәсә дә, иртә уяну белән башлап миңа шалтырата. Әни, хәлләрен ничек дип соравы гына да күңелемне тынычлата, яшәргә көч исти. Баламны чын кеше итеп тәрбияләгәнемә дә шатланам. Алда да киленем Римма белән бәхетле, парлы канат кагып, матур гомер сөрсеннәр иде. Без аларны һәр вакыт кадерле кунаклар итеп көтеп алабыз. Энеләре өчен дә ул бик ягымлы, михрибанлы, тырыш, үрнәк абый. Хәленнән килгән кадәр ярдәм итәргә ашыга. Без бу сыйфатларына бик шатланабыз. Минем ныклы терәгем, ышанычым булган батыр улым Раилемнең бүген юбилее. Аллаһ Тәгалә сиңа нык сәламәтлек һәм ныклы иман насыйп итсен. Хәерле, озын гомер бирсен улым. Авырулардан, хаталардан, гөнаһлардан адашып яман юлларга кирип китүләрдән үзе сакласын. Ризыгың мул һәм халал, байлыгың бәрәкәтле, яшәгән йортың киң булсын. Фани дөньяда да, ахирәттә дә кирәкле, файдалы, тирән белемгә ия бул. Югары әхлаклы, үткен фикерле, камил акыллы, күркәм хылыклы, йомшак фигылле бул балакаем. Аллаһыбыз сиңа чиста йөрәк, мәрхәмәт, шәфкать, шиксез олы бәхет, тәүфик, хидаят бирсен. Рәхмәте белән төреп торсын, сакласын. Бүген мин синең белән горурланам. Гомерең буе барлык туганнар синең белән хаклы рәвештә горурланырлык итеп, матур яшәргә язсын сиңа акыллым минем. Сине гаҗәп тормыш көтә улым. Алларыңда юлның озыны. Сандугачлар бары юлдаш булсын, очрамасын иде кызгыны. Бер кайчан да каушап кала күрмә. Юлдаш булсын сиңа сизгерлек. Хыялларың чынга ашкан мәлдә калдырмасын сине элгерлек. Балам, бүгенгедә елмаеп яшә, күңелеңдә нурлар уйнасын, тормышыңда бәхет юлдаш булсын, авырлыклар һич тә Katlar yazıp sina salam, sağmı balam, sağmı balam, sağmı balam. Katların kiledik sirek, senin kodun mina bulak, tik oralar yırak, yırak, yırak. Oralarını yakın aytıp, balakayın ritsin faytıp, balam, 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 balakayın. Sen bitmeyin kıyaş nurun, isen yürü aziz kulun, balam, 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 balakayın. Utta yanma, suda batma, duaların bilen otla, balam, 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 balakayın. Sizin nişe ömür üte, kortlıkka da şirat jite, kaçı balam, kaçı diksün arman. Yaşaysı günler sanavla, baytar yılların uğravla, yıllarında balam sen duğalama. Oralarını yakın aytıp, balakayım ritsin baytıp, balam, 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 balakayım. Sen bitmeyin kıyaş nurum, isen
балам, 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 балақайым. Нишенсіз қот-қотлар язам, қотлар язып сиңа салам. Саумы балам, саумы балам, саумы балам. Қотларың килә бик сирәк, синең хатың миңа бүләк. Тик аралар ерак, ерак, ерак. Араларны якын айтып, балақайым җитсен кайтып. Балам, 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 балақайым. Син бит минем кояш нурым, исән йөрү газиз улым. Балам, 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 балақайым. Утта янма, суда батма, дуаларың белән атла. Балам, балам.